Камил хәзрәт, ни өчен менә журналистлар белән очрашып ифтар ясарга булдыгыз? Моның билгеле бер сәбәбе бармы, яисә бу гадәткә кергән бер очрашу булдымы? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Беренчедән, бу гадәткә кергән, аннан соң без бит сезнең белән тату яшәргә тиеш. Сезне ашатмасак, аннан соң начар язарсыз. Шуның өчен ел саен очрашырга булдык. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Ла илаһа иллаллаһ. Журналистлар гына колонна түгел, журналистлар гына, татарча әйткәндә, ялгыз бүреләр. Һәм журналистларны ничектер теге җыеп, ниндидер эшкә оештыру бик кыен мәсьәлә инде. Без ел саен дип әйтмим инде, 2-3 ел саен без җыелабыз да Казанда татар журналистлары берлеге оештырабыз. Союз итеп тә оештырдык, без аны федерация итеп тә оештырдык. Әле аны һаман оешып беткәне юк, һәм ул мөгаен оешмас та инде. Чөнки бәлкем аның журналистларның шундый булуы да яхшы да инде. Чөнки һәр журналист инде ул үзе шәхес, шәхес булып калсын. Һәрхәлдә мин шуңа шат, менә арабызда шушы Әлмира апа кебек, һаман Әлмира апаны мисал итеп китерәм мин, менә шундый позитив кешеләр бар. Алар белән аралашу күңелле. Бер-беребезгә ярдәм итеп тә яшибез инде без, Әлмира апа үзе белеп тора. Шул Искәндәргә үзенә күрә бер шундый мөгез чыгара да, аннан соң аны матур итеп юкка да чыгара белә. Әле соңгы кәчтүмдә бер кызык әйбер күрдем дә. Мәйтәм, Искәндәр бар үзгәрмәс инде ул. Ярар, үзгәрмәсә инде. Аның үзгәрмәве кызык. Ул монда матур гына әйтте әйтүен, ләкин аның гәҗитен укыгач, мин башкача уйлап куйдым. Ансын инде гәҗитне укыгач та үзегез фикер йөртерсез, нәтиҗә чыгарырсыз. Аңласам инде. Чөнки әгәр Искәндәр инде мөгез чыгармаса, Сираҗи сүзе дигән гәҗит чыкмаячак. Инде ул искә генә, минемчә, Ширази сүзе түгел, Шираҗи мөгезе дип үзгәртергә кирәк. Юк бит минем. Анысы безнең күзгә күренми. Ләкад садакаллаһу расуләһур-руъя бил-хакки ләтәдхулуннал мәсҗидәл-хәрам. Кылган намазларыбызны, тоткан уразаларыбызны, биргән садакаларыбызны, үткәргән ифтар мәҗлесебезне кабул ит. Шушы мәҗлесебезгә катнашкан, булышкан дин кардәшләребезнең нинди изге теләк-морадлары булса, шушы теләк-морадларына ирешергә насыйп әйлә. Бирахмәтикә йә әрхәмәр рахимин. Вәлхәмдүлилләһи раббил галәмин.